Сентябрьнең 10-сыннан 12-сенә кадәр татарча диктант дип аталган дөнья күләм белем тикшерү акциясе узды. Әлеге чара ел сайын бер юлы Татарстан, Россия күләмендә һәм дөньяның төрле шәһәрләрендә уздырыла. Татарча диктант акциясендә хәбәрчебез Алия Галиуллина да катнашты. Шишмә моңы ничек җыр булды дип атала. Бүген шушы әсәрдә бер кечкенә генә үзек тәкъдим итәбез. Акция татар теленә һәм мәдәниятына игътибарны җәлеп итү, тел белемен тикшерергә мөмкинлек бирү, туган телгә карата мәхәббәт уятуга юнәлтелгән. Быел татарча диктант акциясе 6-нчы тапкыр үткәрелә. Менә без инде милләт дигәндә иң беренче татар милләте турында әйтәбез инде халыктан да менә язар өчен, укыр өчен, фикер йөртер өчен, сөйләшер өчен безгә барыбер белем кирәк. Татар телен уку, татар әдәбиятында сөйләшү бик мөһим. Менә диктант дигәндә ул һәрвакытта да шуны да күрсәтә белә. Акцияның төп мәйданчыгы филология һәм мәдәният ара багланышлар институты. Диктантны Россия Федерациясе төбәкләре чит илләр, Татарстан Республикасы оешмалары тарафыннан булдырылган мәйданчыкларга килеп, diktant.tatar сайтына кирип онлайн рәвештә язу мөмкинлеге тутырылган иде. Әлбәттә, бу чара халкыбызны берләштерә. Менә игътибар иткәнсездер, һәрбер аудитория шәһрем тулы һәм шулай ук безнең төбәкләрдә дә, чит илләрдә дә татар оешмалары тарафыннан, Бөтен татар конгрессының татар оешмалары тарафыннан оештырылган әлеге акция, ул инде әлбәттә билге өчен генә түгел, яисә катнашу өчен генә түгел. Бу халкыбызны һәм татар дөньясының нинди киң колаш белән, киң күләм белән чара уздыра алуының дәлиле булып тора. Диктантны Россия Федерациясе төбәкләре өчен Фирдүс Гыймалтдинов, чит илләр өчен Фәнис Җиһанша, Татарстан һәм Башкортстан республикалары өчен Фуат Галимуллин онлайн рәвештә укыды. Нәтиҗәсеннән бигрәк, минемчә, халыкның шушы диктантка игътибары, аны телебезне ярату итеп күрсәтүе һәм инде әлбәттә елдан елга аны безнең халкыбыз үзе әйтә, очрашкан вакытларда менә безнең тәҗрибәбез арта. Быел узган елга караганда уңышлырак яздым кебек дип әйтәләр. Татарстанда һәм чит илләрдә акциядә катнашучылар күренекле татар язучысы, фольклорчы Гомәр Бәшировның әсәреннән алынган өзекләрне, Россия регионнарында яшәүчеләр исә татар язучысы Ибрахим Салаховның әсәреннән өзек язды. Үзебездә менә шаккатып торабыз, чыннан да акцияның географиясы буенча шулкадәр киң җәелгәне. Бу чыннан да шундый матур чара. Без инде аны акция буларак башкара башлаган идек. Акция буларак уздыра башлаган идек. Хәзер ул чын бәйрәмгә әйләнеп бара. Чит ил татарлары татарча диктантка җыелган сайын бәлеш пешерә, мәсәлән, ахырда. Шуннан төбәкләргә килгәндә татар мәктәпләре һәм әлбәттә татар телле филологлары, тел белгечләрен популярлаштыру форсатыннан оештырыла. Акциядә татар телен башлангыч, уртача һәм иркен белү дәрәҗәсендә катнашу каралган. Диктантны филология өлкәсендә танылган галимнәр тикшерә. Нәтиҗәләр чара узганнан соң 30 көн эчендә diktant.tatar рәсми сайтында урнаштырыла. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.